Кукмаранын Комсомол майданында оештырылган кички тамаша вакытында бүген галәмнең хуҗасы балалар дигән концерт программасы тәкъдим ителде. Балалар өчен спорт уеннары, биюләр, конкурслар, мастер-класслар, иҗади күргәзмәләр оештырылды. Балаларны яклау көнендә аларны ничек кызыксындырык икән дип озак уйладык һәм зур панно әзерләргә булдык. Асфальт, кагаз, стеналарда инде аларның рәсем ясаганнары бар. Ә менә мондый зур паннога беренче тапкырдыр дип беләм. Биредә теләге булган һәр бала кулына помала тотып килеп буй алды. Балалар белән Гөлбану дигән милли уен уйнадык. Бик кызыклы булды. Рәхәтләнеп ял итсеннәр, күңел ачсыннар балалар. Бәйрәм бик күңелле узды. Әлеге чара балаларны яклау мөһимлеген җәмгыятьнең исенә төшерүдә булып тора. Мин бәйрәмгә үземнең сыйныфташларым һәм туганнарым белән килдем. Без биергә һәм батутта уйнарга яратабыз. Хәзер попкорн ашыйбыз да йөгереп уйнарга һәм җырларга китәбез. Барлык балаларын да бәхетле, сәламәт, итәгатьле һәм җаваплы кешеләр булып үсәргә хакы бар. Чөнки кешенең холкы нәкъ менә балачакта формалаша һәм нәкъ менә әлеге чорда аның киләчәктә ничек булып үсүе билгеләнә. Барыгызны да балалар яклау көне белән котлыйм. Бәйрәм белән сезне. Балаларның бәхетле, сау сәламәт булуларын, бүләкләрнең күп булуын телим. Барыгызны да бәйрәм белән. Җәй әле башланды гына. Балаларны исә алда бик күп кызыклы, мавыктыргыч чаралар көтә. Алсу Сәләхетдинова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.